Татаринформ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Добрый вечер, дорогие друзья! Сейчас вы прослушали музыку великого итальянского композитора Джузеппе Верди в исполнении солистов Казанской городской филармонии. Гульшат Имамиева, Алина Шарибжанова. И среди них любимец публики, обладатель бархатного тенора, певец любви и счастья Айдар Габдинов. Арьёза Галимжана из музыкальной комедии «Башмагам».
birdeyu Sağınıp geldim kırışın sine Birer kayla tabır mında Sağınıp geldim kırışın birer kayla tabır mında Kul boyunda uzgen tün bıyıktay Seni üzüp süygen yar Kırıp yüzün işitsen sızın Bir silersek limah şul gider Kırıp yüzün işitsen sızın Bir silersek limah şul Гордая прелесть осанки. Bella spagnola che canti, tutti violagano d'un fior, sogni di luci canti, torni una paga d'amor. Bella spagnola che canti, tutti violagano d'un fior, sogni di luci canti, come una paga d'amor.
приди, милая, Айдар Габдинов. Ансамбль танцы «Казань». Спасибо. Всех женщин с наступающим праздником. От всей души. Киек козлар. Жылы yoqqa Türkümleri bilen gül birge Kazları şah biz yakın dostlar Sağınışıp girdik görüşürge Kazları şah havalarda Sızılıp kalan zengər yolları Azlar gibi güder, tizle güder Unutulmazlık yaşlık yılları Yazgı kukrer, tövgü şaşkın hisler Şul hislerini istekim almaz Saf hıyallar bilen biriktilgen Yaşlık dostluğumuz yo'qolmaz Qozlari havalarda Sızılıp qalan zengər yolları Qozlar gibi güder, tizlep öter Unutulmazlık yaşlık yılları Qozlari şah havalarda Sızılıp qalan zengər yolları Qozlar gibi güder, tizlep öter Unutulmazlık yaşlık yılları Qozlar kite qangıldaşıp Yaman sulap qala köngüller Qozlar qaytır, lakin kiri qaytmaz Biz kişirgen matur bu kişler Qozlar Qozlar gibi güder, tizlep öter Unutulmazlık yaşlık yılları Qozlari şah havalarda
Azlar kebek üter, tizilip üter. Unutulmazlık yaşlık yılları. Azlar kebek üter, tizilip üter. Unutulmazlık yaşlık yılları. Айдар Габдинов. Творческий путь Айдара Габдинова поистине яркий, солнечный. Он появился на горизонте татарской сцены неожиданно, броско и органично вписался в ее плоть, структуру. Начиная с 1998 года, за ним десятки концертов, участие в форумах, фестивалях, сабантуях регионального, всероссийского масштаба и, естественно, успех обладателя волшебного, пронзительного голоса. Айдар Габдиновны халық үз улын яраткан кебек ярата. Оның серле тавышын тыңлап туя алмый, милли сандугачыбыз дип атый. Хәзер сәхнәгә Татарстан Республикасы президентының Мәдәниятне саклау фонды директоры Нурия Минәхмәт кызы Хашимованы чакырабыз. И также на сцену приглашается заместитель министра культуры Республики Татарстан Ленар Саидзянович Хакимзянов. Рәхим итегез, хөрмәтле кунаклар. Юбилярны шулай ук сәхнәгә чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле юбилярыбыз Айдар Айратович. Менә инде сез шушы 50 яшьлек матур юбилейгызга шушындый матур уңышлар белән матур иттереп килеп җиттегез. Сезне Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Әсхат Әхмәтович исеменнән, үземнең исемнән шушы матур юбилейгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Чыннан да сезгә карап торасың да, сез шул кадәр тыйнак, шул кадәр акыллы, итәгатьле, кешеләргә карата шундый җылы, мөнәсәбәтле шәхес. Бүген инде сезнең иҗади гаиләгез матур иттереп, кызыгыз эшләп килә, үзегезнең укучыларыгыз бар, үзегезнең үзенә генә хас затлы иҗатыгыз бар. Сезгә алдагы тормышыгызда да сәламәтлек, гаилә иминлеге, балалар бәхете, оныклар бәхете телибез. Озын-озак еллар шулай сәхнәдә, иҗатта матур иттереп, иҗат итегез, матур иттереп яшәгез, эшләгез. Сезне тамашачыларыгыз яратып, шулай үз итеп, якын итеп, һәр вакыт килеп торсыннар. Бәйрәмегез белән сезне һәм бездән сезгә бүләк. Hayırlı kеш, hürmetli tamашачылар, біздің юбилер. Мен шушы концертта болғанға бек шат. Шыннан да Айдар Габдинов өзімнің де бек яратқан жүршім. Көп еллар енді машинада гүл дисклары тыңлап жүрейбіз, бек яратабыз, хөрмәт итәбез. Шыннан да татар жыры үстерүенә бек зор өлеш керткән шәхес. Өзегез беләсез. Классик әсәрләрдән дә, татар халык җырларында, эстрада җырларында бек матур итеп җиренә җиткереп, җырлаучы, киң талантлы, иркен тавышлы җырчыбыз. Инде менә эшләү дәврендә ул зур бүләкләргә ирешкән шәхес, зур уңышларга ирешкән җырчы. Иң мөһиме ул безнең татар халкының мәхәббәтен яулаган шәхес, җырчы. Шуңа күрә үзебезнең министерство, мәдәният министрлыгы исеменнән үземнән иң изге теләкләр, исәнлек, саулык, алда матур, бәхетле тормышлар көтсен. Шулай итеп җырлап, гөрләп, тагын да озак еллар безне шатландырып, бәхетле тормышларда яшәгәсен сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле кунакларыбыз. Хәзер сәхнәгә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгиз Илдар улы Халиковны чакырабыз. Сәхнәгә рәхим итегез.
тамашачы, хөрмәтле Айдар абый дип әйтәм, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Закиров Ринат Зинуровичтан сезгә кайнар сәлам, барлык безнең комитет хезмәткәрләреннән сезгә кайнар сәлам. Инде бүген шундый матур кичә, шундый матур тамаша, һәм инде менә шушы залда сезне хөрмәт иткән, сезне яраткан тамашачы, һәм инде әлбәттә бу алкышлар сезнең өчен. Сезнең иҗатыгыз белән төбәкләрдә яшәүче, күпләп яшәүче безнең милләттәшләребез таныш, алар күзәтеп бара сезнең иҗатыгызны, һәм инде сезнең килүегезне алар көтеп алалар. Сезнең җырларыгызны ишетеп, аларда дәрт чаткылары барлыкка килә, дулкынланып, янып китә, һәм инде алар сезне бик озаклап көтеп торалар, сагынып көтәләр. Һәм инде сез үзегезнең иҗатыгыз белән аларны һәрвакыт ялкынландырып торасыз. Сезнең менә шушы иҗат юнәлешендә милләтегезгә хезмәт иткәнегез өчен тирән рәхмәтебезне белдерәбез. Киләчәктә сезгә иҗади уңышлар һәм инде менә шушы юнәлештә эшләгән хезмәтегез өчен Бөтен дөнья татар конгрессының медале белән бүләкләргә сезне рөхсәт итегез. Габдинов Айдар Айратуллына татар милләтенә күрсәткән олуг хезмәтләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлеге медале бирелә. Котлыйбыз сезне. Хәзер сезнегә Дистә еллар буена дәвамында Газпром Трансгаз Казань оешмасының генераль директоры булып эшләгән. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы президентының газ эшләре буенча киңәшчесе Рәфкать Абдулхай улы Көнтүковны чакырабыз. Рәфкать Абдулхаевич Айдар Габдиновның артист булып формалашуында, репертуар туплауында гомумән кеше буларак бик нык ярдәм иткән шәхес рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, бүген менә шундый безнең күркәм көн, хоть туган көне әз генә алданрак булды Айдарның шул вакытта. Аның туган җире Башкортстан булса да, ул Татарстанда, бүтән өлкәләрне дә кайда татар, башкорт халкы яши, барсында тигезләп йөргән егет, шуңа күрә менә вакыт итте. Бүген бергәләп филармониядә Айдарның 50 яшендә үткәрергә. Шуның өчен чын күңелдән зур исәнлек, бәхет, шатлыклы озын гомер теләп, барыбыз да кул чабып алган. Бөтен газчылар исеменнән Айдарга зур рәхмәтлебез. Бездә оешма зур булгач, күп делегациялар була торганы. Киләләр Италиядан да, Германиядән да, Украинадан да, Мәскәүдән дә, бүтән җирләрдән дә шул вакытта безнең Айдар всегда алар үзе генә түгел, Иләдә монда бергә утыра, Захар да, Ринат Валиев, ана моны безнең Наил да, егетләр дә кушылды. Бергәләп һәр вакыт безнең оешмага ярдәм итеп, килгән делегацияларны зур урында күтәреп, бергәләп без аларны хөрмәт итеп, бергәләп каршы алып, бергәләп узатып ибәрдек. Шул вакытта Татарстанга да, барса да һәр вакытта рәхмәтле булып калдылар. Шуңа күрә бөтен хезмәт Татарстанда хезмәтчеләр, газ хезмәткәрләре исеменнән, үземнән, семьядан Айдар сиңа зур рәхмәт әйтәсем килә. Киләчәктә дә
рәхәтләнеп, ярлап, күңел ашып, дөньяны тигезләп, рәхәтләнеп яшәргә сыңсың. Бәйрәм. Құтлауларыңыз үшін бик зур рәхмәт, Рәфкат Абдулхаевич. Бик зур рәхмәт. Газизилем, туган җирем. Айдар Габдинов. Несколько слов о начале творческого пути. Айдар Габдинов родился на юго-западе Башкортостана, в село Тимирбаево Кумертауского района, ныне Куйргазинский. Вскоре родители переехали в село Батырово Федоровского района. Отсюда и берут начало истоки судьбы будущего певца. Федоровский район граничит с Оренбургской областью Российской Федерации. Совсем рядом расположено село Мустафа, родина великого поэта, героя Советского Союза Мусы Джалиля. Маленький Айдар часто бывал в музее и почти наизусть выучил все стихи бессмертного поэта из книги «Моабитская тетрадь». Эти незабываемые годы не прошли бесследно. В 1987 году он поступил на филологический факультет Башкирского государственного университета в городе Уфа. Получив высшее образование, Айдар Габдинов преподавал татарскую литературу в педагогическом институте, успешно совмещал работу на радиостанции «Шарык», ныне «Роксана», и учебу в училище искусств. С ним в одно время учились Ильгам Валиев и Рустем Асаев. Дорогие друзья, сейчас приглашаем гостей из Республики Башкортостан. Главу администрации муниципального Федоровского района Венера Фаритовича Насреддинова, секретаря Совета муниципального Федоровского района Венера Мунировича Халитова,
главу поселения Венеры Мунировича Акчурина и лучшего друга Ильгама Шакировича Акчурина. Сәхнәгә рәхим итегез. Қайырлы кеш, хөрмәтле Айдар Айратуллы, хөрмәтле кунаклар. Без бит инде туган яктанрак дип, мына аз гына йылы сүзләр рус телендә укып карыйм әле. Рөхсәт итсәгез. Уважаемый наш Айдар Айратович, ваши земляки из Федоровского района, далекого, но уверены такого близкого, родного сердца Башкортостана, приветствуют вас в ваш прекрасный праздник жизни. Ваш замечательный, неповторимый голос, поистине дар Божий, рос и окреп на родной земле в нашей прекрасной республике под шелест трав и кустов зеленых лугов легендарного Ашкадара и его волн, а золотую огранку получил на родине наших предков в Татарстане, которую мы тоже любим, и как наш живописный Башкортостан. Сегодняшний успех дался вам нелегко, не по мановению волшебной палочки, а в результате огромных личных усилий, умения поставить на службу огромный талант, трудолюбие и веру в себя, удачу, достойно преодолевать жизненные испытания и трудности. Природный дар Габдиновых, перешедший от отца Айрата Гафиятовича, известного солиста районной сцены своего времени, вы развили и растили под руководством замечательных учителей и благодаря неустанной работе над собой, целеустремленности, настойчивости, верности своим идеалам. Айдар Айратович, дорогой наш народный артист Республики Татарстан, для земляков любимый, дорогой наш свой народный артист. Мы знаем и ценим ваше искусство, гордимся вами. Такие личности, как вы, достойные сыны своего народа, приумножают национальное искусство, укрепляют дружбу и сотрудничество между двумя братскими республиками во имя их процветания и развития. К своему большому юбилею вы достигли многого, и сегодня в полном рассвете сил и таланта востребованы и любимы своими зрителями. Но еще большие высоты мы надеемся, что у вас впереди. Ваш талант достоин всемирного признания, украшает любые сцены всего мира. Мы желаем вам в этом огромных успехов, удачи, энергии и вдохновения. Желаем здоровья, личного счастья, благополучия, радостных, светлых рассветов, неиссякаемых аплодисментов ваших зрителей и поклонников. С замечательным вашим праздником. И да. Решите, такой приветственный адрес тоже на татарском языке почитаете. И от нас. Алкышлыйбыз, хөрмәтле дуслар, шундый матур бүләкләргә. Бик зур рәхмәт. Hürmetli Ayдар Айратович, hürmetli konaklар. Мен ауыл хакимияте башлыгы булам инде Айдар белән бергә уйнап үскән кеше шакыру кыягыз алу белән дә без ерак араларны якынайтып тиз генә килеп итәргә тырыштык, килеп иттек һәм дә бик зур рәхмәтле без үзегезне шушындый иҗат кичәсенә чакырганыгыз өчен.
Айдар турасында әзген әйтеп кеткенде, шуны әйтәсе келе, ул гел авылга кайтып бери, әнисе кылына кайткан сайын безнең авыл мәдәният йортында үзенең матур концертларын куеп китә, һәм безгә ярдәм итә, булышлык итә. Шуңа күрә Айдарга без нык рәхмәтлебез һәм дә аның белән нык итеп горурланабыз. Синең иҗат кичәң белән, туган көнең белән һәм дә башкалар. Гаилә бәхете, исәнлек, саулык. Кадерле тамашачылар, рөхсәт итегез, менә безнең якын булган Айдар иптәшне, Айдар якташны бүгенге шундый матур юбилей белән котларга. Действительно, очень шундый матур юбилей. Без менә әниләр икебезнең дә бер авылдан, бергә яшь чакта, бала чакта авылда булган концертларда, Айрат абзыйның концертны җырларын тыңлап үстек бит инде. Менә бүген Казан дәүләт филармониясенең сәхнәсендә Айдарны юбилей белән котлыйбыз. Без аның өчен бик шатбыз. Аның өчен горурланабыз. Айдар молодец, без сезнең өчен вообще нык горурланабыз. Аны юбилей белән исәнлек, саулык, иминлек, алда көннәрдә иҗади уңышлар и зур иҗади гомер аңа телибез. Җылы сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Айдарның татар культурасын үзебезнең илдә, чит ил сәхнәләрендә югары кимәлдә халкыбызның моңын, халкыбызның көйләрен, халкыбызның музыкаль культурасын югары кимәлдә күрсәтүе ул үзе бер милли хәрәкәт. Аңа киләчәктә иҗади уңышлар һәм исәнлек, саулык, гаилә бәхете телим. Җырчының туган җиреннән хөрмәт авазы. Бик зур рәхмәт сезгә. Башкортстанның Федоровка районы әйткәнебезчә Оренбург далалары белән чикләшә. Ул якларга ат тояклары, кылганнар, дала бөркетләре авазы хас. Айдар Габдиновның репертуарында алар илаһи яңгыраш таба. Башкорт халык җыры Кара юрга. Сәхнәдә янәдән Айдар Габдинов. Üstündeki hılımdı düşürsene yorgam. Hayt kara yorgam, hayt kara yorgam, hayt kara yorgam, hayt kara yorgam. Gümüşler bir yorgam, kara tırpağın dengin ağaçlar bir yorgam. Üstündeki hılımdı düşürsene yorgam, üstündeki hılımdı düşürsene yorgam. Hayt kara yorgam, hayt kara yorgam, hayt kara yorgam, hayt kara yorgam. Kıras motor yollarında uğdalar ve yorgam. Üstündeki hılımda düşürsene yorgam, üstündeki hılımda düşürsene yorgam. Hayt kara yorgam, hayt kara yorgam, hayt kara yorgam, hayt kara yorgam. Kara yorgam, hayt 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 kara Айдар Габдинов. Айдар Габдинов.
Хөрмәтле тамашачылар, әйтеп үткәнебезчә, Айдар Габдинов хезмәт юлын Уфада Юлдаш радиосында башлый. Бүген аны котларга дуслары, хезмәттәшләре Рания Билалова, Филюс Касымов һәм Җәмил Ишмөхәммәтов килделәр. Каршылыйк әле хөрмәтле кунакларыбызны. Güzel Башкортстандан тугандаш халыкка кайнар сәлам. Татарстандың баш калаһында Башкортстан егете Юлдаш радиоһында үз ижадын башлаган Айдар Айратулының юбилейын билгеләйбез. Ошонан да куанычлырак вакыйга бармы икән ике республика өчен әлеге мәлдә. Айдар Айратулы, Юлдаш радиоһы, миллионлаган аудиторияһы булган, ике республикала яратып тыңлаган Юлдаш радио һеҙҙең менән ғорурлана, һеҙҙең йырҙарығыҙҙы һәр ваҡыт яңғыратып тора. Айһылыуҙы ла, Аллаға шөкөр, ситтә ҡалдырмайбыҙ. Белеүегеҙсә, ул радиола үткән бик күп кенә конкурстар лауреаты ла булды. Ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Ҡурай моңондай оҙон ғүмер, Урал ҡаяларылай ныҡлы һаулыҡ, Бөрйән балындай баллы, татлы тормош теләйбеҙ. Бәхетлеләрҙең байрамы бер көндә тейҙәр. Быйыл Юлдаш радиоһы өсөндә, Айдар Айратулы өсөндә бик әһәмиәтле йыл. Юлдаш радиоһы үҙенең 20 йәшен билдәләй. Шуға күрә беҙ ҙә һеҙҙе үҙ юбилейыбыҙҙа көтәбеҙ. Хәйерле кич, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез, ҡәҙерле дуҫлар, ғәзиз милләттәшләр, сезне менә шушы Ҡазанның, Татарстанның баш ҡаласы Ҡазанда бейек шағирыбыз Ғабдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында сәлемләүебеҙгә ифрат та шатбыз. Шақырыуны шатланып ҡабул иттек. Җитәкселәребез дә хуплап ҡаршы алдылар. Һәм инде барығыз Айдарны ҡотлап ҡайтығыз дип безне җибәрделәр. Айдар, яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм инде ҡәҙерле тамашачылар, Айдар ул минем сабаҡташымда. Без Башҡорт дәүләт университетында аның белән бергә уҡыдык. Айдар ул минем хеҙмәттәшем дә. Башҡортостан дәүләт телерадио компаниясында, без Радио 2 каналында, әлеге Юлдаш радиосында бергә хеҙмәт юлларын башлаган идек. Һәм Айдар ул минем дустым да, ғаилә дустыбыз ул безнең. Минем концертыма шулай уҡ килде ул Уфаға. Уфа тамашасысын инде ушын алып ҡайтып китте дисәк тә артыҡ булмас. Үзенең шундай моңнарын бүләк итеп китте ул Уфа тамашасына. Һәм инде рәхмәт, маҡтау грамоталары да миңа Ирада Аюповадан алып килде. Зур рәхмәтлемен Ирада ханымға, сезгә, хөрмәтле татарстанлылар. Шулай матур итеп, бергә-бергә эшләргә, яшәргә язсын дигән теләктәбез. Һәм инде Айдар, мин инде сиңа сабаҡташларҙан да ҡотлау сәләмнәре, күстәнәштәр алып килдем. Мында инде менә конверты да бар, шәшкәсен дә сиңа тапшырыйм әле башта. Ҡул белән. Шәшкә тотоп тор әле үзең. Тағын нәрсә әйтәсе килә өҫтәп. Ҡотлайбыҙ, Айдар. Бик шатбыҙ синең ижатыңа. Ишетеп торабыҙ җырларыңны, күреп торабыҙ телевизор экраннарынан. Ижат шишмәң сайыҡмасын, ғаилә бәхетендә яшәргә ясын сиңа, балалар, оноҡлар ҡыуанышында ғүмер итәргә ясын, хәләл җефетең Зилә белән бергәлектә матур тормошлар теләп ҡалабыҙ, Айдар. Ә инде ижатың турында әйтәсе килә шиғри юллар белән. Синең җырлар халыҡ йөрәгенә йәшәү көсө өсти, йәшәртә. Моңға ғашиҡ күпме кешеләрне яҡты өмөт белән йәшәтә. Илһам алып синең җырларынан ғүмер юлын азмы уҙыусы, моң шишмәң һәр саҡ шылтырап аҡсын, халҡыбыҙның моңло җырчысы. Амин, шулай булсын. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, хәйерле кис, Айдар әфәндем. Мин дә ихлас күңелдән
құтлайым. Шулай ук Юлдаш радио коллективынан барынан да қойнар сәлем тәбрикләү һүҙҙәре ҡабул итеп ал. Рәхмәт һине тыуҙырған Башҡортостан ерлегенә, рәхмәт һине был донъяға тыуҙырған ата-әсәйеңә һәм һине мөхәббәтле, бәхетле иткән ғаиләңә. Рәхмәт. Артабанда шулай дәртләнеп, сәмләнеп, ялҡынланып ижад ит. Бәхетле бул. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле ҡунаҡларыбыҙ. Ә хәзер инде җырлый Башҡортостан ҡунағыбыҙ Рания Билалова. Рәхмәт. Айдар Ғабдиновка һәм сезгә һәммәгезгә бәхетле, мәхәббәтле, озон ғүмер йыллары теләп башҡарам шушы җырымны. Зарема Аюпова ижад иткән җыр «Туған көнең белән, Иркәм». Туған көнең белән, ҡотлойм сине, Иркәм. Ал чәчәкләр гөлләнмәсен, сиңа бүләк итәм. Туған көнең белән, ҡотлойм сине, Иркәм. Сиңа шатлык, бәхеттән тыш ниләр телим икән. Уйларың аҡ булсын, күңелең саф булсын. Сиңа саулыҡ һәм уңышлар ғына юлдаш булсын. Болотсыз иртәләр, телим сиңа, Иркәм. Сине булғанға күңелемдә ҡояш кичен иртән. Туған көнең белән, ҡотлойм сине, Иркәм. Бүгенге зур бәйрәмеңдә ниләр телим икән. Эшләрең уң булсын, тормышың мул булсын. Фәрештәләр юлларыңа ҡанат җәйеп торсын. Тыныч аяз, сине булғанға, Иркәм. Без үтәсе ғүмер юлы озон булса икән. Туған көнең белән, ҡотлойм сине, Иркәм. Сиңа шатлык, бәхеттән тыш ниләр телим икән. Без бәхетле бергә, ҡәдерлем җаным син. Туған көнең ҡотло булсын, бәғеркәйем минең. Туған көнең белән, ҡотлойм сине, Иркәм. Сиңа шатлык, бәхеттән тыш ниләр телим икән. Уйларың аҡ булсын, күңелең саф булсын. Сиңа саулыҡ һәм уңышлар ғына юлдаш булсын. Сиңа саулыҡ һәм уңышлар ғына юлдаш булсын. Амин. Шулай булсын. Сағынырмын Урал тау буйларын. Sağınırman Ural'tan
Айдар Габдинов. Жырчыбыз Айдар Габдинов Башкортстан табигатының киңлекләрен тою белән бер рәттән алтын тамаклы бөек җырчылар Россиянең һәм Башкортстанның халык җырчысы Мәгафур Хисматуллин, Фәридә Кудашевлар кебек зур җырчыларны тыңлап үскән, алардан өйрәнгән. Игътибар. Экранда Мәгафур Хисматуллин, аның репертуары һәм җыр авазлары. Салават операсыннан Салават ариясы. Улуг йолдызларыбызны искә төшерик әле.
Бүйек җырчыларның иҗатыннан борынгы төркемилизмнарны үзләштергән безнең юбилярыбыз. Сәхнәдә Айдар Габдинов һәм аның кызы, бүгенге кичәнең алып баручысы Айсылу Габдинова. 2 аккыш. Havalarda şaike akış, kavrıları jirge kıyılar. Yanıp seysen kıngel kanatlara, menge kalmaz dibek kıyılar. Yanıp seysen kıngel kanatlara, menge kalmaz dibek kıyılar. Havalarda uçkan iki akış, ayrılmışa yaşar birge. Biz uçarız bäxet iňliginde, sinig bilen ikew birge. Biz uçarız bäxet iňliginde, sinig bilen ikew birge. Havalarda uçkan iki akış, Talgın-gına kanat tağına, elleriga birge şahlarlara, Күңел һаман сине сагына. Әллә нигә бергә шатларга, күңел һаман сине сагына. Havalarda uçar iki akış, yıraklarga gider muğlarım. Kileşekке akış yolu bulup, gitsin bizni yaşayıp yılları. Kileşekке akış yolu bulup, gitsin bizni yaşayıp yılları. Gitsin bizni yaşayıp Айдар Габдинов, Айсылу Габдинова.
Зор рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Бик зур рәхмәт. Айдар Габдинов иҗатының иң көчле, уңышлы өлеше әлбәттә Казан каласы, Казан консерваториясе. Ул бирегә композитор Мирсәет Ерулин чакыру буенча килә һәм консерваторияның 2нче курсына укырга алына. Консерваториядә ул бөек шәхес, күренекле педагог Зилә Сөнгатуллинда укый. Зур сәхнәгә юл күрсәтүче педагог, профессор, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Зилә Даян кызы Сөнгатуллина бүген биредә Айдар Габдиновның бәйрәменә кунакка килде. Бик зур рәхмәт. Хәзер сезнең каршыгызда филармониянең яшь талантлы башкаручысы Илгиз Закиев. Ак җилкәннәр. Ак җилкәннәр белән кичеп үтәм, хыялымның күксәре диңгезе, син яшәгән ярлар ерак микән, шуны гына уйлыйм мин үзем. Ак җилләре чәчләрендә уйный, ак шарлаклар зада көймәмне. Беләсеңме икән асылынам, мине ашкынып сиңа килгәнне. Хыялымда язылар чәчәк ата, Ибран гәри кебек бөдрә кал. Ак җилкәнедәй ак күңелем белән яннарыма киләм каршы ал. Ак җилкәнедәй ак күңелем белән яннарыма киләм каршы Илгиз Закиев. Рәхмәт. Хәзер сәхнәгә юбилярны тәбрикләү өчен Казан шәһәре филармониясе директоры Наил Тәүфыйгълы Зиетдиновны һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе бүгенге кичәнең сценарий авторы һәм режиссеры Халисә Халим кызы Исмәгыйлованы чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, юбиляр чыккандайда. Рөхсәт ит сине, Айдар Айратович, Казан шәһәре филармониясе менән шәхсән үземнең исемнән шушы олы юбилеең белән тәбрик итәргә, сиңа киләчәктә дә зурдан-зур уңышларга ирешергә Ходай насыйп итсен. Сиңа саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык. Инде сиңа нәрсә теләсе килә, бүген безнең монда Башкортстанда кунаклар бар, алар да җиткерерләр. Сиңа киләчәктә Башкортстанның атказанган артисты һәм Татарстанның халык артисты дигән зур исемгә лаек булырга язсын. Чын күңелдән сине тәбрик итәм.
Hürmetli tamaşaçılar, müğayyin bir sözde etmişi bulmaz indi, vaqt qısqa. Lakin, mine biz Aydar Gabdinov bilen, Ayrat ulu bilen 20 yıldan artıq birge hizmet etip, birgene qapşıq tuz aşamadık. Siz bilesiz indi, bir qapşıq tuz aşauның нәрсе екенін. Lakin, tuz aşaul bir нәрсе. Lakin шул tuz aşauның нәтижесі болған екен. Бүгінгі күнде Айдар Габдинов 50 yaşında мына шушы залны тутырып, халыкны шақ қаттырып, өзінің нәтижелі хезмәтен күрсәтә алган икән. Менә аның өчен рәхмәт аңа. Рәхмәт аның тамашачыларына, рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Һәм әлбәттә мин әйтеп китәргә тиешмен, без үзебезнең илебезгә, үзебезнең президентыбызга, Мәдәният министрлыгына, әлбәттә бөтен дөнья татар конгрессына рәхмәт әйтмичә булдыра алмыйбыз. Чөнки безнең исемебез элек зур иде. Казан милли мәдәният үзәгендә эшлидек без, һәммәбез дә. Һәм без аяк терәп, без моннан дип тора идек һәрбер җирдә дә. Һәм бөтен дөнья татар конгрессының җитәкчесе Ринат Зиннур улы Закиров һәрвакыт Айдар Габдиновны һәм анда эшләүчеләрне поддержать итеп килде. Урысча әйтәм, гафу итегез. Аңа рәхмәт. Һәм әлбәттә мин әйтмичә булдыра алмыйм. Әгәр дә хәзер менә бүген бирегә сәхнәгә чыккан, улы башын кече итеп, шундый улы җанлы, нечкә күңелле кеше Рафхат Абдулхаевич Кантиков, ул Айдар Габдиновның формулашуына, аның репертуарына һәм кеше буларак аның шул кадәр аңа ярдәм итте. Рафхат Абдулхаевич, рәхмәт сезгә. Әгәр дә сезнең кебек шушылай артистларны, талантларны үстерүче олы җанлы кешеләр күбрәк булса, меценатлар күбрәк булса, әлбәттә артистларга җиңелрәк булыр иде. Һәм хөрмәтле хатын-кызлар, инде кичә без уртасына якынлашып килә. Без әле сезне бәйрәм белән кутламадык. Менә инде безнең Айдарның кичәсе туры килде хатын-кызлар бәйрәме көненә. Ул бит мәхәббәт җырчысы. Айдар, шулай мәхәббәт җырчысы булып кал. Синең 60-ыңны да, 70-ыңны да, 80-ыңны да, 90-ыңны да шушы тамашачылар белән уздырга язсын. Амин, шулай булсын. Амин. Құтлауларығыз үшін бик зур рәхмәт сезгә. Айдар Габдинов уже более 20 лет является солистом Казанской городской филармонии, где работает вместе с популярными, известными солистами, заслуженными артистами Республики Татарстан Николаем Коноваловым и Гульшат Имамиевой. Дуэт. Айдар Габдинов, Николай Коновалов. На качелях.
annata, se non ci ma poi è tornata, è sempre qua. Girotte con le fogne detto fatto, in ciel si va. Se osse come il vento volga scatto, e s'ancerà. Lesti, vediamo Jamsula, lesti, vediamo Jamsula, funicoli, funicula, funicoli, funicula, vediamo Jamsula, funicoli, funicula. Funicoli, funicula, funicoli, funicula, vediamo Jamsula, funicoli, funicula. Ансамбль танца «Казань». Испанский танец. ¿Nos vamos o nos quedamos? ¡Vamos! Pero de verdad. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, chingado con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás. Cuando yo tenía dinero, me llamaban Don Tomás. Como ahora ya no lo tengo, ay, me llaman Tomás Tamás. Sarandonga y nos vamos a comer. Sarandonga y un arroz con bacalao. Sarandonga y en lo alto del puerto. Sarandonga que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar, yo no como más judía porque me sienta muy mal. Yo no como más judía porque me sienta muy mal. Y luego dice la gente, prima, come bobería. Ay, nos vamos a comer con un arroz con bacalao. En lo alto del puerto, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 yo ya me cantar. Los gitanos y los payos en gracia se dan la mano. Con alegría y buen cante nos queremos como hermanos. Unos nos miran de frente y otros nos miran de lado. Pero la rumba es la madre, ya, todos les cantamos. Ay, sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 yo ya me cantar. Nos vamos a comer un arroz con bacalao. Que en lo alto del puerto, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, oh, ya me cantar. Así se cantan los gitanos. Ансамбль танца «Казань». Айдара Габдинова я ценю и люблю как талантливого партнера, соратника, близкого мне человека, говорит солистка, заслуженная артистка Республики Татарстан Гульшат Имамиева. Приглашаем ее на сцену поздравить юбиляра. Гульшат Имамиева «Соловей».
Айдар Габдинов, Гульшат Имамиева. О соле мио. Che bella cosa una giornata sole, un'aria serena dopo una tempesta. On şişmesi ağlama kulağına, şarlalı Aydar tuğan gününe. Mama tu sole, che bella o sole mio, stai proprio a te. Stai proprio a te, stai proprio a Sotto finestra toia restaria, quando fa notte il sole scene. Гульшат Имамиева, Айдар Габдинов. Оркестр народных инструментов «Казан Нура». Художественный руководитель и дирижер, народный артист Республики Татарстан Расим Ильясов. Hürmetli тамашачылар, концертның икенче өлешен башлыйбыз. Айдар Габдинов Казанга килгәч, иң беренче чыгышларын «Веселый Волгари» эстрада фольклор ансамбле белән бергә башлый. Җитәкчесе Россиянең ат казанган мәдәният хезмәткәре Николай Богданов.
Быйыл аларның сәхнәгә аяк басканнарына 40 ел, алар үзләренең солистларын котларга килделәр. Бәйрәм өстенә бәйрәм бүген. Веселый Волгари Айдар Габдинов. Попури. Студенную зимой под старую сосной с любимой Ванюша прощается. Кольчугою звенит и нежно говорит: прощай, моя Маруся, красавица. Маруся, от горя слезы льет, как гусли, душа ее поет. Кап-кап-кап, из ясных глаз Маруси капают слезы на копье. Кап-кап-кап, из ясных глаз Маруси капают горькие, капают, кап-кап. капают прямо на копье. Что так сердце растревожено, словно ветром тронула струну. О любви немало песен сложено, я спою тебе, спою еще одну. О любви немало песен сложено, я спою тебе, спою еще одну. Зорька алая, губы алые, а в глазах твоих не ты любовь моя, долгожданная. Не покинь меня, не покинь меня, не покинь. Ты любовь моя, долгожданная. Не покинь меня, не покинь меня, не покинь. Расцвела сирень, черемуха в саду, на мое несчастье, на мою беду. Я в саду хожу, да на цветы гляжу, но цвета в цветах я милой не найду. Ой, милой не найду, ой, не найду. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Клен зеленый, лист резной, я влюбленный, да и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблен, любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь, и каждый вечер сразу станет удивительно хорош. И ты поешь, сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Сердце,
Романа, как я. Веселые волгари! С наступающим вас праздником, дорогие милые женщины! От всей души! Ой, спасибо. Репертуар Айдара Габдинова разнообразен и богат. Он одинаково ярко исполняет произведения русских, зарубежных, татарских композиторов. Башкорт татар халык җырларын ул шулай ук илһамланып җырлый һәм халык күңеленә җиткерә. Ах ты, душечка! Пойдем с тобой, разгуляемся вдоль по бережку Волги, матушки. Что за парочка и не муж с женой, и не брат с сестрой, добрый молодец с красной девицей. Айдар Габдиновның яраткан тормыш иптәше Зилә Габдинова. Татар халык җыры алмагачлары. Alma
bulsa da gül bulsa da kirek bir müdemmeri alma kışları sayrıysan bu kışları başlarımın iyi uylarga bilmey durgan şakları Yaratmasan ay gözüme gözlerimin nifalidi Bu kızları bir şiber elleminde kalır da İn şiberin saygab alıp kaytik melle avılga alma kaşları sayrıysan bu kaşları Yok deysen de vardır eli güngel yuvak kışları olma kışlarında sayrıysan bu kaşları Başlarımdan iyi uylarga bilmey durgan çakları Айдар Габдинов һәм сәхнәгә менә Айдар Габдиновның яраткан һәм бердән-бер әбие Башкортстаннан килде. Бу ел аңа 80 яшь тулды. Айдар абый, бүләкләр. Яраткан тамашачылардан матур бүләкләр. Алкышлары сүнмәсен бу кичәдә. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров.
Татарстанның халық артисты Рөстәм Закиров. Татарстанның от қазанған артисты Наил Сәғдиев. Булат Хисметов. Қайырлы кеш, құрметті тамашалар. Қайырлы кеш, менің қызметтесім Айдар Айратович. Шағалы, бір-екі сөз айтамын Айдар, мұна бірінші бөлігіне шын көңілден яратып қарадым. Енді мен ғұмырға қызықтым, мұна сенің шуса итальян жырлары, енді башқа милләт халқының жырларын матур етіп башқару сәлетіңе ақ күлнәші белән гүлнәшіп, енді бүгінгі концертта сенің концертны бұзмасам ярар еді, мұна шығыш жасадым. Бик зор рахмет. Енді екінші бөлікте тағы да долқындалуларың біткеш ашылып кетті. Біргелі мұна шәһәр филармониясында тағы ұзақ жылдар бірге қызметтесек етерге ясын деген тілекте қаласы келе. Айдар Айратұлы Ғабдинов. Алғышлар Айратқа. Айдарға. Дуэт Айдар Ғабдинов, Рөстәм Закиров. Жұмыға. Sandu başımı şazımı gittiğinde güllerin Sandu başımı şazımı gittiğinde güllerin Senin yanına varıp bayda her günlü gönüllerim Senin yanına varıp bayda her günlü gönüllerim Nasıl gittiğinde güllerin Sandu başımı gittiğinde güllerin Senin yanına Fayda her günlü güllerim Senin yanında var fayda her günlü güllerim Ahidiller dulkınlana dulkınlana Ahidiller dulkınlana dulkınlana Basıp sayrap dağılsınsa kandı başlanılana Basıp sayrap dağılsınsa kandı başlanılana Kalyanı karmın künleri katır iken Mamalık işte kalyanı karmın künleri katır iken Sen bulmazsan künyelimni kimler yuvatır iken Sen bulmağaş künyelimni kimler yuvatır iken Karmınımlı tahtırıyla vurlerken kendine Karmınımlı tahtırıyla vurlerken kendine Unutmazım yok kulgendene Rüstem Zakirov. Ayдар Ғабдинов. Hem Qozon Nuri Xalq o'yin qurollari orkestri. Yetakchisi Rasim Ilyasov. Дуэт. Айдар Ғабдинов, Гүлназ Ғафурова. Ол Зейнәбім. Һәм Идел егетләре эстрада фольклор ансамбленең солистлары Людмила Богданова, Ленар Маннапов. Zeynep
Zeynep'im rahat ötsün Ceylan'ım. Kız diyarı gözlerine nigadır karamadım şul Zeynep'im. Al Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat ötsün Ceylan'ım. Al Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat ötsün Ceylan'ım. Айдар Габдинов, Гүлназ Гафурова. Дуэт Айдар Габдинов, Алсу Валиуллина. Әллә нигә сине яратам. Mendim büyük dağ başına, yıkıldı onun taşına. Niga gördüm, niga süydüm seni, kaygı hasret alıp başıma. Eller niga seni sağınam, eller niga seni yaratam, eller niga seni sağınam, eller niga seni yaratam. Yana yürek, yana dulkanlana, yana yürek keyim bilmişsiz. Yana yürek, yana yalkınlanıp, niga salkın sular girmişsiz. Eller niga seni sağınam, eller niga seni yaratam, eller niga seni sağınam, eller niga seni yaratam. Bilmegenmin senin köngülünü, bilmegenge yokta sevgenmin. Niga yürek taşıp seni niga Ağlamış canım sırları. Eller niga seni sağınam, eller niga
яратам. Әллә нигә сине сагынам, әллә нигә сине яратам, әллә нигә сине яратам. Алсу Валиуллина, Айдар Габдинов. На сцене гостья праздника и почитательница таланта Айдар Габдинова Гульнур Галимова. Айдар Габдинов, Гульнур Галимова, Султаным. Егетләрнең асылы син, падишаһым солтаным. Йөрәгемә утлар салдың, син дип утлар йотамын. Солтаным, Салам, йөрәгемнең яртысы син, нечкә хисе җанымның. Җылы назлы иртәсе син, аткан ал солтанымның. Солтаным, Йөрәгемнең яртысы син, нечкә хисе җанымның. Җылы назлы иртәсе син, аткан ал солтанымның. күңел кылларым тибрәлә, әллә сине сөйгәнгә. Жаннарыма сихәт була, син солтаным дигәндә. Солтаным, Салам, йөрәгемнең яртысы син, нечкә хисе җанымның. Җылы назлы иртәсе син, аткан ал солтанымның. солтаным, Йөрәгемнең яртысы син, нечкә хисе җанымның. Җылы назлы иртәсе син, аткан ал солтанымның. Йөрәгемнең иң түреннән урын алдың син иркәм. Безнең бәхеткә сөенеп, кошлар саяша иркәм. Солтаным, салам, йөрәгемнең яртысы син, нечкә хисе җанымның. Җылы назлы иртәсе син, аткан ал солтанымның. Солтаным, солтаным, йөрәгемнең яртысы син, нечкә хисе җанымның. Җылы назлы иртәсе син, аткан ал солтанымның. Җылы назлы иртәсе син, аткан ал солтанымның. Гульнур Галимова, Айдар Габдинов, Казан бию ансамблі. Карагыз әле нинди матур картина, истәлек өчен бик зур рәхмәт, Гөлнур ханым. Айдар Габдинов всю свою семью воспитал в духе почитания и любви к национальной музыке, поэзии, культуре. В их семье поют все, и зять, и дочь, и все его дети. На сцене зять ювеляра Денислам Харрасов. Каршалыгыз.
Бұрынғыдан келген ғадет, исәнлікні сұрашу, ғымырлікке істе қала, бір көрішу ұшырашу. Исәнмісіз яқын достар, исәнімізсіз туғандар, не хәлләрдә яшисіз, қадірлі тамашашым. Исәнмісіз мәғалейкум, мәғалейкум әссәләм. Рәхмәт җыелып килгәнсез, баршагызга күп сәлам. Баршагызга сәлам юлыйм, ничек килеп җиттегез, күңелгә рәхәт бирә сезнең нурлы йөзегез. Исәнмесез якын дуслар, исәнмесез туганнар, ни хәлләрдә яшисез, кадерле тамашачым. Исәнмесез, мәгалейкум, мәгалейкум әссәлам. Рәхмәт җыелып килгәнсез, баршагызга күп сәлам. Мындағы қонақларға хөрмәт белән баш иям, барлык килгән дусларга. Исәнмесез якын дуслар, исәнмесез туганнар, ни хәлләрдә яшисез, кадерле тамашачым. Исәнмесез, мәгалейкум, мәгалейкум әссәлам. Рәхмәт җыелып килгәнсез, баршагызга күп сәлам. Рәхмәт җыелып килгәнсез, баршагызга күп сәлам, баршагызга күп сәлам, баршагызга күп сәлам. Бик зур рәхмәт сезгә. Сәхнәдә Айсылу Габыдинова, мәңгелек мәхәббәт. Мәңгелек мәхәббәт, тәнинең күзләре, юлларга әйтелгән әтинең сүзләре. Шунысы үкенеч, соңгына аңлыйбыз күңелнең аклыгын, күзләрнең сафлыгын. Шунысы үкенеч, соңгына аңлыйбыз күңелнең аклыгын, күзләрнең сафлыгын, күзләрнең сафлыгын. Җиңел булмый язмыш, ул сулы киртәле, тормыш күперләрен үтәсе бар әле. Тормыш юлларында янында күзләре, әнинең күзләре, әтинең сүзләре. Тормыш юлларында янында күзләре, әнинең күзләре, әтинең сүзләре, әнинең күзләре. Кайда гына ташласа үземне язмышка, картайды башыгым үзәгә яз кышлар.
kadirde Soklarman üzlerin Edinin gözlerin Edinin sözlerin Her vakit kadirde Soklarman üzlerin Edinin gözlerin Edinin sözlerin Her vakit kadirde Saklarman üzlerin Eninin gözlerin Edinin sözlerin Her vakit kadirde Saklarman üzlerin Eninin gözlerin Edinin sözlerin Eninin gözlerin Edinin sözlerin Eninin Айсылу Габдинова. Ансамбль танца «Казань». Русский танец. Четыре двора из ворот ворота, на пятый
Ансамбль танца «Казань». Ансамбль танца «Казань». Дорогие друзья, а сейчас на сцене появится друг юности, с которым учился в Уфимском училище искусств. Огненный лучезарный певец, заслуженный артист Республики Татарстан Рустем Асаев. Дуэт Айдар Габдинов, Рустем Асаев. «Дорогой длинную». Ехали на тройке с блинцами, а вдали мелькали огоньки. Эх, когда бы мне теперь с вами душу развеет от тоски. Помню нашу встречу и разлуку, навсегда ушедшие года, и твои серебряные руки, тройки улетевшие навсегда. Дорогой длинною, на ночке лунною, и здесь ты ой, что вдаль летит меня. И сквозь старинною, на силе струнною, что по ночам так мучила меня. На сквозь старинною, на силе струнною, что по ночам так мучила меня. Проходит молодость лихая, как сквозь пальцы талая вода. Только наша райка удалая будет с нами мчаться сквозь года. Рустем Асаев, Айдар Габдинов. Айдар достым, шын көңілден юбилейің білен. Сені нәқ 25 жыл білен, исәнемен бұл ижадың шулай сайықмасы әр вақытта. Достарың, тоғанларың, тамашашың әр вақыт болып тұрсын. Мейрамың білен. Зор рахмет, достым. Амин, шулай болсын. Казан шәһәре филармониясы талантларга бай. Шуларның берсе безнең чорның йолдызы, үзгәреш җиле бәйгесе җиңүчесе Алинә Шәрипҗанова. Алинә Шәрипҗанова асыл зат. Ул безнең генә түгел, милләтебезнең горурлыгы. Дуэт Айдар Габдинов, Алинә Шәрипҗанова. My Way. The end is near, and so I faced the final curtain for my friends, and say it clear, and state my case, on which
Regret she had it too, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so I took without exemption. I planned each other course, each careful step. I like the byway and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times I'm so young when I was up for the make of sure, but the little when there was love, every time I said it all, it was little, and I said all, I did it Друзья, я доверял в пути, друзья, всего дороже себя я не терял, и счастлив я, что честно прожил, мила теперь вдвойне. Моя судьба, моя дорога, пускай осталось мне не так уж много. Пусть будет много. What is the man? What has he got? If not his lips and he has not, but in the things that all it is, it's not the loss of what one is, that it goes just, I thought it It was Алина Шарипжанова, Айдар Габдинов. Yes, it's your way. Кадерле дуслар, концертыбыз ахырына якынлаша. Бик кызганыч, айрылу вакытлары килеп җитте. Ләкин сәнгать ул иксез дәрья. Безнең юбилярыбыз Айдар Габдиновның иҗаты Идел дулкынларының ярсуына, Агидел суларының йомшак тибрәнүенә тиң. Сәнгать ул мәңгелек. Жизнь прекрасна, искусство вечно. Надеемся встретиться с вами и на 60, и на 70-летнем юбилее Айдара Габдинова. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Байда барма, җирдә матурлык бар, без шул җиргә килгәннәр, безгә кадәр дә бик
kimga da berilmagandir ol. Yashna ko'kraklarga ilk umr, bu dunyoga biz kelganmiz ekan. Yo'qqa tugil, bu dunyoga biz kelganmiz ekan. Yo'qqa tugil, Yıkman arağıma Bizning jirda o'tgan bu umr Bu dunyoga biz kelganmiz ekan Yo'qqa tugildir Bu dunyoda biz yashaymiz ekan Yo'qqa tugildir Bu dunyoda Солисты Казанской городской филармонии Айдар Габдинов. Оркестр народных инструментов Хозаннура. Художественный руководитель, главный дирижер, народный артист Республики Татарстан Расим Ильясов. Ансамбль танца «Казань». И, конечно же, еще раз Айдар Габдинов. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.